Барыбернең балаларының иминлеген тәэмин итү, пожар куркынычсызлыгын тәэмин итү директорлар барыбер сез җавап бирәсез беренче чиратта. Бүген не дай бог берәр нәрсә булса, шуңа күрә менә шуны төптән карагыз. Икенчесе инде ашату буенча карагыз, Луиза. Берүк ашатуда нәмәдер китереп чыгара күрмәек без сезнең белән. Шуңа күрә менә ул өлешне карагыз. Өченчедән инде ни, гади уку елына опять кермәгез бит инде без сезнең белән. Луиза синең белән консультироваться итеп, четко менә аларны үтәргә кирәк. Хәзер үзегез беләсез, җитәкчеләрне карап кына торалар, тикшереп кенә торалар. Закон нарушениесе дип, запросто сезне китереп куярга мөшләр. Берәр балагыз сезнең саклану чаралары булмау аркасында чирләп или берәр җирдә вспышка барлыкка килсә, сез җавап бирәсез, директорлар. Үземә канәгатьлек хисе алып йөрдем сезнең мәктәпләрне караганнан. Алай үткәреп йөргән мин булмады алай, нием. Шуңа күрә Дәвам итегез, киләчәктә дә матуррак итеп эшләгез. Шунда, ну, самый главный, хәзер эшен ясыйк инде синең белән. Без сезнең белән сөйләштек, иртәгә тагын сөйләшергә бу турыда. Кабатлап торасым килми, әйдә эшен дә ясыйк шулай итеп, көлеп торырлык итеп. Аерылып торасы олимпиада нәтиҗәләре буенча региональныйларны да кертсәң, Казан, Чаллы, Түбән Кама, Бөгелмәдән соң бишенче без. Башка бер шәһәр ни дә юк, авыл ни дә юк. Республиканыкы буенча Вообще икенчебез Казаннан әйме? Гимназия ике номинациядә республикада беренче бөтен Казан ниләр мәктәпләрен алсак та. Моңа күрә була бит оказывается эшләр. Нәмә без алардан ким что ли? Шулай булгач, ничего подобного. Әйдә, инглиз телен дә өйрәтәбез балаларга. Анда республиканыкын көтеп ятырга кирәкми безгә. Үзебезнең методиканы куярга да, шуның белән эшләргә кирәк. Инглиз теле дә булачак. Цифровизация буенча да без бирәчәкбез балаларга. Темасы шундый бит инде конференциянең. Шуңа күрә үзебездән тора барсы да. Ә булмаслык Без эшләмәсәк, бер эш тә юк бүгенге көндә. Шуңа күрә куйган хезмәтегез өчен рәхмәт. Яңа уку елына әйбәтләп, исән-имин кереп китик, әйбәтләп сезнең белән исән-имин башкарып чыгаек, әйбәт нәтиҗәләргә ирешергә язсын сезнең белән.